Алдагы кытлау сәламен без Урта Терешка авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Наил Расим улы Умяровка юллыйбыз. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны уллары Ренат һәм Ленар, Иске Кулаткадан апасы Сания, тормыш иптәше Равил, Казан шәһәреннән сеңлесе Әлфия, тормыш иптәше Ирек, Новоспасскаядан сеңлесе Венера, тормыш иптәше Нәзир һәм барча туганнары да кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Бүген бу тормышта шын ир-ат исемен аклап чыга алган. Үрнәккә куярлык әтиебез, Газиз абыебыз һәм энебез күркәм юбилейын каршылый. Якыныбыз турында никадәр генә җылы сүзләр сөйләсәк тә аз булыр. Әнкәй белән яшьли кушылганда ук әткәебез бик җитди һәм тырыш булуын күрсәтте. Гаилә башлыгы буларак ул бик тыйнак, кирәк чакта кырыс һәм ышанычлы да булды. Ике уллары тугач, безнең өчен чын әтигә әверелде. Бар эштә дә безгә үрнәк, хезмәт юлы да аның намуслы булды. Инде озак еллар авылыбызның янгын сүндерү бүлегендә хезмәт итә. Бер генә көндә тынга белми яшәгән якыныбыз артында без гомер буе ышанычлы кыя артында булганда яшәдек. Кызганычка каршы 3 ел элек әниебез Фатыйма Мусеевна вафат булды. Барыбызга да авыр кайгыдан соң бик кыен иде. Сары сагыштан саргаймаска без балалары дәрт истәдек әткәйгә. Әти, син гаиләбезнең ышанычлы терәге, ярдәмче, һәр вакыт безнең өчен тырышып яшисең. Сиңа иң матур теләкләр генә юллыйбыз. Ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, туасы таңнарың өметле, гомерең озын булсын. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек, юлдаш булсын әти гомергә. Йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Көн сайын көн узганын, якыннарың белән бергә булып, матур дөньяда яшәгәч, сизмичә картлык җитә диләр. Тирән картлыкка ерак булса да, гомер су кебек акканын сиземли башладык. Якыныбыз, энебез һәм абыебыз Наил да бүген юбилейын каршылый. Аның гаиләсе беркайчан бернигә мохтанмый яши, Аллага шөкер. Без аралашып, бердәмлектә, татулыкта гомер кичерәбез. Алда да Раббым, туганлык җепләребез өзелмәсен иде. Газизыбыз ул беркайчан да кеше күңеле калдырып, рәнҗетеп яшәми. Киресенчә, бар кешегә ярдәм итәргә тырыша. Авыраса да гомердә уфтанмый, сабыр кылып, Аллага ризалыгын күрсәтеп әкренләп гомер сөрә. Ул бер эштән дә күрекми. Синең үткән юлларың бик матур, аңа кер тузан утыра алмаслык. Без якыннарың өчен син киң күңелле, ачык йөзле кардәш. Гел ярдәм итәр өчен вакыт та, мөмкинлек тә табасың. Серләребезне саклый ала торган сердәшебез дә син. Бу матур гомер бәйрәмендә сиңа әлбәттә беренчедән юбилейлар күп килүен телибез. Аның һәр берсе шатлыклар гына алып килсен. Юкка барга кәефләрең төшмичә, якыннарыңның янында булуын тоеп, матур гомер итеп, картлык көннәренә барып җит. Туганыбыз 60 яшьлек юбилейын каршылый. Картайыла керен генә дип күңелендә уйлый. Иртәрәк әле уйларга картлык килү турында. Менә матур утырасың син лайыклы урында. Гомерләрнең әле бары матур вакыты җитә. Бу чакларда бар мәшәкать, борчулар артка китә. Кадерлебез, насыйп булсын 100 яшеңә җитергә. Аны узып безне әле шатлыкларга көмергә. Хөрмәтле Наил Расимович, юбилейлы туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүлекне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Бәхетле булыр өчен генә туады кеше җиргә. Тик бәхеткә илтәр юллар, бирелми бит җиңел генә. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен ни бар. Тәгәрәсен гомер йомгагы, тигез булсын тормыш юллары. Буталмасын кеше язмышлары. Ходай бәхет бирсен ни бар. Дулкынга каршы йөзәргә өйрәнәсең түзәргә.
тормыш берген сынаулардан көчле булып яшәргә тәгәрәсен гомер йомганы тигез булсын тормыш юллары бу җиһанга туган һәр кешегә Ходай бәхет бирсен нибары тәгәрәсен гомер йомганы тигез булсын тормыш юллары буталмасын кеше язмышлары Ходай бәхет бирсен нибары Бар канатны кайырмаска ялгышып айырмаска еллар аша эзләп тапкан бәхетне югалтмаска